Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре, студиядә Илгиз Шәкуров. Алдагы ярты сәгатьтә республика тормышындагы бүгенге вакыйгалар турында. Беренче елдан үз эшләрен ачкан эшмәкәрләргә салым салуның автоматлаштырылган һәм гадиләштерелгән системасы кертелә. Организациялар һәм эшмәкәрләр алар түләмиләр страховые взносы. Әлеге режимнан кемнәр файдаланала? Тулырак Шулпан Касымова. Хәзер волонтерларның башкалада үз йортлары бар. Казанда Кызыл Хач оешмасының бинасы ачылды. Миссия Красного Креста – оказывать помощь людям, тем, кто в ней нуждается. Бу үзәк нинди мөмкинлекләр бирә? Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Инде 3нче атна сусыз утыралар. Көн сайын без стиральный машинка кабызабыз, көн сайын савыт-саба юабыз, ашарга пешерәбез. Хәзер каникуллар, балалар өйдә. Лаеш районының Усат бистәсендә яшәүчеләрнең ни өчен сулары юк? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Министрдан экскурсия. Яшь иҗат кешеләргә безнең бурычыбыз ниндидер шартлар төзәргә. Ирада Йопова реконструкциядан соң Фешн исемендәге Казан сынлы сәнгать училищесын күрсәтте һәм журналистларның сорауларына җавап бирде. Барсы хакында тулырак Илгиз Шәкуров. Бүген Казанда Россия Кызыл Хач иҗтимагый оешмасының Татарстан бүлеге бинасы ачылды. Хәзер авыр тормыш хәлендә калган кешеләргә ярдәм итү өчен махсус үзәк бар. Аны булдырырга Рөстәм Миңнеханов ярдәм итә. Быел безнең илдә әлеге җәмгыятьнең оешуына 155 ел, ә Татарстанда барлыкка килүенә 135 ел тулды. Шушы дата уңайыннан бүген президент Россия Кызыл Хач оешмасы җитәкчесе Павел Савчукны кабул итте. Төрле хәлләрдә татарстанлыларга ярдәмгә килергә әзер булган волонтерлар, проектлар һәм яңа бина турында Фәйрүзә Мәҗитова. Новаторлар урамы 4нче ай йорты. Шушы адрес буенча Кызыл Хач оешмасының Казандагы яңа бинасы ачылды. Бу хәзер ярдәмгә мохтаҗ булган татарстанлылар һәм ярдәм итәргә әзер торган волонтерларның очрашу урыны. Миссия Красного Креста – оказывать помощь людям, тем, кто в ней нуждается. Кызыл Хач оешмасының максаты авыр тормыш хәлендә калганнарга ярдәм итү. Психологлар кыен хәлдәге кешеләрне кабул итәләр. Әлбәттә инде аларга үз биналары булу бик мөһим. Яңа бина җәмгыятькә Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән бирелә. Ул билгеләп үткәнчә, бу оешмада мәрхәмәтле кешеләр эшли. Бу турыда ул бүген Россиянең Кызыл Хач иҗтимагый оешмасы рәисе Павел Савчук белән очрашуда әйтте. Киләчәк хезмәттәшлек, уртак проектлар тормышка ашыру һәм гуманитар оешманың Татарстандагы бүлеген үстерү турында фикер алыштылар. Красный Крест всегда там, где есть какие-то трудности, где боль. Кайда ярдәм кирәк? Кызыл Хач шунда. Бер ел элек 175нче гимназиядәге фаҗигадан соң оешманың Татарстан бүлеге актив эшләде. Безнең психологлар үткән ел буе мәктәптә балаларга, әтиниләргә ярдәм итте, мәктәптә махсус бүлмә бар. Хәзер Татарстандагы волонтерлар Украинадан күченергә мәҗбүр булучыларга булыша. Үзәктә 60лап психолог, алар күңел кушуы буенча үз теләкләре белән ярдәм итәргә булган. Гүзәл Әхтәмова ел буе 175нче гимназиядә балалар белән эшли. Алексей Павлов Мариупольдан күченергә мәҗбүр булучыларга психологик ярдәм күрсәтә. Позиция такого внимательного отношения к другим людям. Гадәттән тыш хәлләрдә кешегә ярдәм итәсем килә. Кызыл Хачта ярдәмне ничек итеп күрсәтеп булуын аңлаталар. Мәрхәмәтле кешеләр арасында булу минем өчен бик куанычлы. Кызыл Хач оешмасының бу бинасында авыр хәлләрдә калган кешеләргә беренче ярдәм күрсәтү буенча курслар башларга, ковид кичергән кешеләргә алга таба яшәү рәвеше мәктәбе булдырырга җыеналар. Здесь у нас будет открыт учебный центр. Монда без урын өстендә ятучы авыруларга ярдәм итүчеләр курсында булдырырга телибез. Украинага гуманитар ярдәмдә җыябыз. Безнең волонтерлар кайнар линиягә килгән сорауларга җавап биреп, күченеп килергә мәҗбүр булучыларга булыша. Без кайда ярдәм кирәк, шунда булырга тырышабыз. Россия Кызыл Хачының Татарстан бүлеге илдә иң актив эшләүче оешмаларның берсе. Йөрәктән чыккан ярдәм йөрәккә барып җитә диләр. Фәйрүзә Мәҗитова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. 1нче июльдән республикада салымның автоматлаштырылган һәм гадиләштерелгән системасы кертелә. Бу пилот проект. Безнең республикадан тыш анда тагын Мәскәү шәһәре, Мәскәү һәм Калуга өлкәләре катнаша. Яңа салым режимыннан шәхси эшмәкәрләр һәм кече бизнес вәкилләре файдалана ала. Хәзер аларга салымны үзләренә санарга, декларация тапшырырга һәм хезмәткәрләр өчен иминлек кертеме түләргә кирәк булмаячак. Бу эшләр автоматлаштырыла. Әлеге хезмәттән үз мәшгульләр файдалана аламы? Яңа системаның шартлары турында Шулпан Касымова. Здесь написано
в том числе просроченной задолженности. Солымның автоматлаштырылган һәм гадиләштерелгән системасы эшен беренче июльдән башлап җибәргән шәхси эшмәкәрләргә һәм кеше бизнес вәкилләренә кагыла. Бу очракта бухгалтерда кирәк түгел, барлык салымнарны банк яисә салым хезмәте саны, аралашу шәхси кабинет аша башкарыла. Мәгълүмат дөрес булмаган очракта аңа төзәтмәләр кертү мөмкинлеге бар. Башка режимнар кулланганда алар барбер менә страховой взносны үзләренә менә индивидуальный предпринимательләр бит алар эшмәкәрләр име, алар барбер менә җыллык түләүне түләргә тиешләр. Менә бу режимда инде менә доход булгачтан гына налог була. Инде бит бар шундый эшмәкәрләр, аларның кай вакытта керемнәре бар, кай вакытта керемнәре юк име. Шуңа күрә менә бу налог инде керемнәре булганда гына була инде име. Салымның автоматлаштырылган һәм гадиләштерелгән системасына күчүнең үз шартлары бар. Оешмалар һәм шәхси эшмәкәрләрнең еллык кереме 60 миллион сумнан артмаска, хезмәткәрләр саны 5 кешедән күп булмаска һәм аларга хезмәт хакы банк картасына күчерелергә тиеш. Шулай ук исәп-хисап счетының федераль салым хезмәте исемлегендә булган банкларда ачылган булуы зарур. Юридические лица, индивидуальные предприниматели, работники этих предприятий сократили. Юридик затларга һәм аларның хезмәткәрләренә барлык социаль чаралар да ничек бар шулай кала. Бу пенсия күчерү, больничный түләү һәм социаль иминиятләштерү. Булар федераль бюджеттан бирелә. Социальные гарантии будут обеспечены в полном объеме. Әлеге системага үз мәшгульләрдә күчә ала. Хәзер республикада алар саны 160 меңнән артык. Яңа алымнан файдалану өчен аларга билгеле бер шарт бар. Алар катнашалар, әгәр дә менә аларның инде хәзер алар бит безнең керемнәре аларның 2 миллионнан да 400 меңнән күбрәк булмаска тиеш ел буена име. Аларның менә шундый керемнәре артса инде елга аларга менә бу режим бик уңайлы. Алар бит инде үзләре генә эшләр, аларның бухгалтерлары юк. Шуңа күрә менә бу режимга алар күчсәләр, әгәрдә, например, теге мәсәлән, берәр кеше эшкә алсалар үзенә булышырга име, аларга менә бу бик уңайлы режим булачак. Әгәр дә күп еллар үз эшчәнлеген алып баручы эшмәкәрләр яңа салым режимына күчергә тели икән, бу 2023 елның 1 гыйнварыннан мөмкин. Аризаны бу елның 31 декабрына кадәр тапшырып өлгәргә кирәк. Күчү ирекле. Бүгенге көндә республикада бу режимга туры килгән 18 меңнән артык салым түләүче исәпләнә. Шулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген социаль иминiyet фондының элеккеге җитәкчесе Павел Лоханов судка соңгы сүзе белән мөрәҗәгать итте. Мәхкәмә утырышы Казанның Мәскәү районы судында уза. Исегезгә төшерәбез, Павел Лохановны узган елның сентябрендә кулга алдылар. Тикшерүчеләр аны 2 миллион 400 мең сум күләмендә ришвәт алган дип гаепли. Дәүләт гаепләүчесе Павел Лохановны 12 елга кырыс режимлы колониягә утыртуны һәм 160 миллион штраф түләттерүне таләп итә. Лохановка карата ришвәтчелек маддәсе буенча эш ачылган. Адвокатлар исә аны караклык маддәсенә үзгәртүне сорый. Павел Лохановка 44 яшь, ул 5 бала әтисе. Я признаю свою ответственность, что позволил всем этому случиться. Әйе, мин ул акчаларны алдым, әмма бу гамәлне дәүләт хезмәткәре буларак түгел, физик зат буларак кылдым. Бары тик үземне генә гаеплим. Хөрмәтле суд, бу хата минем бар тормышыма тап төшерде. Эшсез калдым, әти-әнием, гаиләм, балаларым 9 ай буе кайгы эчендә яши. Мин тикшерүчеләрдән качмадым, хезмәткәрләргә бер кайчанда басым ясамадым. Хатам өчен җавап тотарга әзер, тик мине иректән мәхрүм итмәвегезне сорыйм. Павел Лохановка карата суд март айыннан бирле барды. Ул социаль иминиятләштерү фондының Татарстан бүлеге җитәкчесе булып 2019 елдан эшләгән иде. Җинаять эше кузгатылгач аны эшеннән алалар, суд хөкем карарын иртәгә игълан итәргә тиеш. В связи с тем, что государственное обвинение... Гаепләнүчегә карата ирегеннән мәхрүм итүдән тыш штраф салуда соралды. Аның милкенә арест салынган. Судтан хөкем карары чыгарылганчы арестның гамәлдә булуын сорадык. Оставить, сохранить до разрешения вопроса, связанного с исполнением приговора. Җәен ничек сусыз яшәргә кирәк? Шулай дип безнең редакциягә Лаеш районының Усат бистәсендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар әйткәнчә, ДСУ урамындагы 5нче йортта инде 3 атнага якын су юк. Бу нигездә социаль ипотека программасы буенча төзелгән үйләр, һәм аларда күп балалы гаиләләр яши. Зарларын халык контроле порталына да язганнар. Лаеш районы хакимияте прокуратурага да хатлар юлланган. Тик проблемалары һаман хәл ителмәгән. Авыл җирлеге башлыгы моны ничек аңлата? Һәм халык кайчан сулы булачак? Рания Абдрахманова белеште. Менә хәзерге вакытта су бармы сездә? Хәзерге вакытта юк. На 3нче этаж вообще юк су. Богдановлар гаиләсе монда фатирны 4 ел элек сатып алган. Булай озак сусыз торганыбыз юк иде диләр. 2 атна су юк точно. 3 атна китте хәзер су булмаган. Без 3нче этажда торабыз, безгә су вообще килми. 2нче этажда, 1нче этажда әзгенә була су, напор начар. Без биредә булган вакытта краннан су килде, тик ул бик аз гына аган. Шуларда хуҗалар аны булган савытларга тутырып калырга ашыга.
Узган җәйдә дә су бетеп торган, тик атналар буена түгел. Мондый хәлне шәхси йортларда яшәүчеләрнең бакчаларына су сибүе белән аңлатканнар. Идарәче оешмада скважина сафтан чыккан диләр. Аны цикләндерүнең озакка сузыласын әйтәләр. Хәзер 4 балалы Сабир Җановлар гаиләсе Казанга күченеп фатир яллап торырга мәҗбүр. Ылысына 12 яшь була, кечесенә яшь ярым. Су көн сайын без стиральная машинка кабызабыз, көн сайын савыт-саба юабыз, ашарга пешерәбез. Хәзер каникуллар, балалар өйдә урамда чыгалар, гел пешеранып керәләр. Су гел кирәк инде ул. Социаль ипотека программасы буенча төзелгән бу йортларда күп балалы гаиләләр аз түгел. Безгә 3нче кат булгач су килми, 1нче катларда әз генә су булса да безгә су килми. Миндә 3 бала, кечкенә балага 4 яшь. Социаль ипотека программасы буенча төзелгән әлеге йортларда яшәүчеләр бераз җиңел сулап куйсын өчен, аларга суны менә шушындый шланглар ярдәмендә күрше йортлардан сузганнар. Аларның кайсылары җирдән уза, кайсылары менә шулай истән, әмма нәтиҗәдә хәзер су бирелә торган әлеге йортларда яшәүчеләр дә сусыз интегә. Тик ни өчен янәшә булган бу ике йортның берсенә су килә дә, икенчесенә килмисең. Бактың исә алар икесе ике су скважинасына тоташтырылган икән. Социаль ипотека йортларын тәэмин итүче скважина сафтан чыккан. Шуңа бу йортлар сусыз калды дип аңлаттылар авыл җирлеге идарәсендә. Хәзер яңаны бораулыйлар. Яңа скважина бораулауның сәбәбе искесенең сафтан чыгуында. Хәзер ул йортларны төзек булган учхоз урамындагы скважинага тоташтырдык. Су бар, тик басым җитми, шуңа 3нче катка кадәр су менеп җитә алмый. Вода там есть, но давление плохое, потому что до 3 этажа не доходит. Иске скважина үзе күрше урамда гына, анда хәзер казу эшләре бара. Дома не надо подключать. Бу йортларны яңа скважинага тоташтыру өчен яңа трубалар сузарга кирәк булмаячак. Яңасы искесе белән янәшә казыла, трубалар инде бар. Казу эшләре узган атнада башланган, 10 көн тирәсе дәвам итәчәк ди авыл җирлеге башлыгы. Димәк, киләсе атнада сусыз тилмерүчеләрнең проблемасы хәл ителер дигән өмет бар. Лаеш районыннан Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Әгәр сезнең дә безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз. Номеры 89874200101 хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Бүген Татарстанның Сарык үрчетүчеләре Түбән Кама районының Кармалы авылына җыелды. Монда зур киңәшмә үтә, бу өлкәне үстерү юллары турында фикер алышалар. Продукцияны урнаштыру проблемалары каралды. Республикада сарыкларның баш саны күп түгел. Гәрчә базарда итенә сорау зур булса да. Мәсәлән, бездәге Татарстан тукымлы хайваннарны бөтен илдә сатып алалар. Шуңа да карамастан Татарстан сарык үрчетү буенча нибары 9нчы урында гына. Моның сәбәбе нидә? Фермерлар белән Гөлнара Миңнеханова аралашты. Кармалы фирмасы бөтен республикага танылган. Биредә Татарстан тукымлы сарыклар үрчетәләр. Бу кәсебе өчен агрофирма бөтен Россия агросәнәгать күргәзмәсендә алтын медальгә лаек булды. Нәкъ менә биредә Кармалы агрофирмасында 2012 елдан Татарстан тукымлы нәселле сарыклар үрчетә башлаганнар. Бүгенге көндә аларга фермерлар тарафыннан сорау зур. Бу тукым климат шартларына да яхшы яраклаша, алар сәламәтлек ягыннан да чыдам, баш саннары да яхшы үрчи. Монда барлыгы 1800 сарык исәпләнә. Татарстан тукымын 2012 елда Галим Хабибулла Араев булдырган. Хайванның авырлыгы 150 килограммга кадәр җитә. Алар салкыннарга һәм авыруларга чыдам, артык игътибар таләп итмиләр. Путем скрещивания барана маток прикосы и куйшевские баранами советской мясошерстной породы, потом линкольн кубанского типа и северокавказской мясошерстной породы. Татарстанда сарык үрчетү мөмкинлекләре турында сөйләшү, бу эш белән бәйле проблемаларны чишү юлларын эзләү өчен фермерлар Түбән Кама районында җыелды. Вопрос продовольственной безопасности, наверное, говорить никому не надо. Эта тема, она сейчас особенно актуальна. Азык-төлек иминлеген тәэмин итү хәзер бик мөһим. Бу эш хәзер көнүзәк мәсьәлә. Моның белән бәйле бөтен мәсьәләләрне хәл итү кирәк. Должны постараться проработать. Максатыбыз инде менә шу авылларыбызда булган әйтик, шушы эшмәкәрләребез бар, шәхси хуҗалыкларда һәм инде тагын яңа мөмкинлекләр тудырып, яңа җир кишерләрендә үстергән мөмкинлекне тудырып, бу юнәлешебезне үстергә планлаштырабыз. 21 ел нәтиҗәләре буенча республикада миллионга якын мөгезле, эре терлек 350 мең сарык һәм кәҗә, 19 миллионга якын кош-корт исәпләнә. Сөт җитештерү буенча Татарстан Россиядә алдынгы урынны алып тора. Ит буенча
6-нчы, сарык үрчетү буенча бары тик 9-нчы урынны били. Гәрчә моның өчен барлык мөмкинлекләр булса да. Технические задания дөрес иттереп бирелсә, дөрес иттереп суелса, дөрес иттереп эшкәртелсә, тирәләрдә, яннарда бәенкедә безнең продукция будет востребована. Конкурентоспособность дигән әйбер бар. Шуңа күрә безнең дә дөрес направлениедә дөрес иттереп эшләсәк, технологичный дөрес иттереп эшләсәк, безнең продукциягә бәенкәндә бәя булачак. Санкцияләргә килгәндә алар сарык үрчетүгә берничек тә йогынты ясамый, чөнки җиһазлар да, азык та үзебезнеке. Тәлгат Муллануров Әгерҗедән килгән, аның хуҗалыгында Татарстан токымлы 300 сарык бар. Итен урнаштыруда проблемалар юк ди фермер. Республикада гына түгел, Удмуртиядән дә алалар. Есть проблемы насчет реализации продукции овцеводства. Сарык йонын һәм тиресен сату кыен, инде 3 ел дәвамында аларга ихтыяҗ юк. Кая куярга белмим. Скоро Курбан-Байрам, вот действительно вот это мелкое курсырье у нас девать некуда. Проблемаларны шишу юлларын Рязаннан килгән вәкилләр тәкъдим итте. Бүгенге көндә базарда нинди продукциягә сорау зур булуын һәм товарны ничек итеп отышлы сатып булуы турында сөйләделәр. Эшлекле танышулар Татарстан фермерларына яңа базар шартларында эшләргә ярдәм итәр дип ышаналар. Түбән Кама районыннан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Татарстандагы 9 шәһәр агломерациясе быел яңа җәмәгать транспорты алачак. Нигә алар арасында Казан юк? Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасы яза. Россиянең көньяк һәм үзәк өлешендәге кайбер шәһәрләргә самолетлар 6 июльгә кадәр очмаячак. Росавиация шикләүне кабат узайтты. Сүз Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-Дон, Симферополь һәм Элиста шәһәрләре аэропортлары турында бара. Пассажирларга башка маршрутларны сайларга киңәш итәләр. Сочи, Волгоград, Минераль Сулар, Ставрополь һәм Мәскәү аэропортлары аша очарга мөмкин. Бүген Рөстәм Миңнеханов Россия почтасы директоры Максим Акимов белән очрашты. Республикада почта бүлекчәләренең эшчәнлеген яхшырту һәм логистика мөмкинлекләрен арттыру турында сөйләштеләр. Быел Татарстанда авыллардагы почта бүлекчәләрен яңарту программасы тормышка ашырыла башлады. Ел ахырына кадәр 15 объект төзекләндереләчәк. Почта бүлекчәләрендә күрсәтелүче хезмәтләр саны арттырыла. Физик мөмкинлеге чикле кешеләр өчен дә шартлар булдырыла. Яңа пандуслар, хезмәткәрләрне чакыртыр өчен махсус төймәләр куячаклар. Татарстанда 1111 почта бүлекчәсе бар. Аларда 8 меңнән артык кеше эшли. Почта бүлекчәсе хезмәтләреннән ай сайын 8 миллионга якын кеше файдалана. Самая большая задача, самая сложная — это логистика. Без логистики, даже если что-то найдем, вовремя доставить, организовать. Очень большая проблема по потребительскому рынку. Все эти большие, маленькие торговые компании ушли. Можно пройти, посмотреть, что там творится. Опять-таки это влияет на цену. Те, кто остался, какими-то путями завозят, это уже другая цена. Поэтому здесь, конечно, очень надеемся насчет логистических служб Почты России. Для нас это премиальный рынок. Татарстан безнең өчен бик әһәмиятле төбәк. Ул югары дәрәҗәдәге мәйданчык. Мондагы сатып алучыларның ихтыяҗлары күп һәм таләпләре зур. Моның өчен әлбәттә логистика мөмкинлекләре дә шундый ук булырга тиеш. Качество логистических продуктов не только почты, но и других наших партнеров. Татарстанда һөнәрләр навигаторы дип атала торган цифрлы платформа булдырачаклар. Ул кешеләргә эш урыннары табарга ярдәм итәчәк. Бу хакта бүген Татарстан Яңа гасыр иҗтимагый хәрәкәте утырышында сүз булды. Ул Татарстан Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендә үтә. Җыелышның төп темасы бүгенге цифрлаштыру заманында белгечләр әзерләү, яңа һөнәрләргә өйрәтү. Узган елларга ясалган нәтиҗә югары һәм урта һөнәри белем алып чыккан яшьләрнең 58% гына үз белгечлеге буенча эшкә урнаша икән. Эш бирүче белән эш эзләүчеләр арасында элемтә юк ди җыелышта катнашучылар. Уку йортлары белән төрле оешмаларның һөнәр сайлау юнәлешендә бергәләп эшләүе кирәк дип ассызыкланды. Рустам Нургалевич не раз поднимал этот вопрос, когда мы связывали, школы, выпускные классы с теми вузами профориентированными, с которыми они заключают соглашение и проходят практику, и начинают уже в школьных стенах школ своих выпускных знать, чем будет заниматься он, нравится ли ему это дело, пойдет ли он по этой специальности, на которую ориентируется. И это большая будет помощь нашей молодежи в выборе профессии.
Минем уйлавымча, Татарстан һөнәрләре навигациясе ул үзара хезмәттәшлек платформасы булачак. Анда һәр уку йорты төрле оешмалар мәгълүмат кертә алырга мөмкин. Барысы да бер урында булгач җайлы бит. Санкциялар белән бәйле бүгенге катлаулы шартларда бердән булып эшләгәндә генә һөнәр сайлау, эш табу мәсьәләләрен уңышлы хәл итә алабыз. Бүген безнең республикага Донбасстан күченеп килергә мәҗбүр булган 3 гаиләдәге укучылар урта белем турында аттестат алды. 2 егет һәм 1 кыз 11нче сыйныфны Казанның 15нче мәктәбендә тәмамлаган. Яшьләр югары уку йортларына керү өчен дә документлар тапшырган. Алар арасында КФУ, Казан мәдәният институты һәм Идел буе физик культура, спорт һәм туризм университеты бар. Бердәм Россия партиясенең төбәк иҗтимагый кабул итү бүлмәсе белгечләре, Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгы хезмәткәрләре чыгарылыш сыйныф укучыларына килеп туган проблемаларны хәл итүдә сорауларга җавап табуда ярдәм күрсәтә. Бүген Татарстанның мәдәният министры бер көнгә экскурсоводка әйләнде. Ирада Әюпова журналистларны җәйге матбугат очрашуына җыйды. Моның өчен Фешн исемендәге Казан сынлы сәнгать училищесы сайланган. Һәм бу очраклы түгел. Узган ел монда төзекләндерү эшләре тәмамланды. Реконструкциядән соң бинаны журналистларга беренче тапкыр күрсәттеләр. Хәзер монда студентлар белем алуын дәвам итә, ә яңа уку елыннан училищеда креатив индустрияләр мәктәбе ачылачак. Аның эшчәнлеге нидән гыйбарәт? Журналистлар мәдәният министрыннан нинди сораулар бирде? Безнең репортажда. Очень мало знаем свой город, свою землю, свою историю. Ирада Әюпованың экскурсияләр уздыру буенча беренче тәҗрибәсе. Ул журналистларга Фешн исемендәге сынлы сәнгать училищесының төзекләндерелгән бинасын күрсәтә. 2018 елдан башлап монда реконструкция барды. Бина авария хәлендә булган. И в этих сводах были трещины практически в размер в руку. Казан сынлы сәнгать училищесы Россиянең иң борынгы уку йортларының берсе булып санала. Бу бина 1903 елда архитектор Мювка тарафыннан төзелгән. Монда бик күп танылган рәссамнар, сынчылар укып чыккан. Араларында Зөфәр Гыймаев, Харис Якупов, Әнвәр Сайфетдинов кебек татар рәссамнары да бар. Моннан тыш шәһәр күләмендәге бик күп чаралар да биредә узган. Бинаны кисәкләп кире җыярга туры килгән дияргә мөмкин. Хәзер монда үткән белән бүгенгенең бәйләнешен күрергә мөмкин. Мәсәлән, идәндәге плитәләр сакланып калган булса, баскычтагы менә бу тимер конструкцияләрне тарихи фотоларга карап кирдән ясаганнар. Реконструкция барышында түбәнне идәнне дә алыштырырга туры килә. Барлык диварларны нигезне ныгыталар. Барлыгы 500 миллион сумнан артык акча китә. Ләкин әлегә училищеның бер өлеше генә төзекләндерелгән. Хәзер калган өлешенә ремонт кирәк. Тагын 600 миллион сумлык. Үзегез күрәсез, безнең беренче этап тәмамланган һәм без икенче этапка безнең проект әзерләнгән. Хәзер иң беренче сорау ул акча турында. Акча мәсьәләсе турында һәм без Мәскәү белән шушы сорау буенча эшлибез, ышанабыз, киләсе ел безнең ремонт башлана. Реконструкция вакытында укулар шәһәрнең башка биналарында дәвам иткән. Хәзер училищеда 200 студент белем ала. Яңа уку елыннан исә монда креатив индустрияләр мәктәбе ачарга җыеналар. Анда 12 яшьтән 17 яшькә кадәр үсмерләрне кабул итәчәкләр. Дизайн, анимация, фото һәм видео сәнгате, виртуаль чын барлык юнәлешләрендә белем туплау бушлай булачак. Мәктәпләрдә белем генә түгел, анда тәрбия дә булырга тиеш. Милли тәрбия. Сөйләшү түгәрәк өстәл янында дәвам итә. Иң беренче сорауларның берсе милли үзенчәлекләрне ничек сакларга. Ирада Әюпова моның өчен мөхит булдыру кирәк ди. Һәм барысы да үзебездән торуын әйтә. Мисалга, Якутиядә узган Ыстык бәйрәмен китерә. Рустам Галиевич Саха-Якутиядә әйтте. Безнең Сабантуйларда сәхнәдә артист вакыты. Ә монда һәр бер кеше ул шушы бәйрәмдә катнаша. Это очень важно, что человек принимает участие в этом празднике. Мәдәният министрлыгы каршында продюсерлык үзәге булдырылачак. Театрларның репертуарлары турында да сүз булды. Шулай ук мәдәният министры татар теленнән бердәм дәүләт имтиханы тапшыру турында да фикерен әйтте. Безнең Илсур Гараевич белән очрашырбыз, сөйләшербез. Бәлки безнең иҗат институтларда, училищеларда шундый ниндидер преимущество, приоритет бирү өчен мөмкинлекләр булачак. Тагын бер яңалык Татарстанда Тукай картасы барлыкка киләчәк. Ул Пушкин картасы үрнәгендә ясала. Тукай картасы халыкның социаль яклауга мохтаҗ даирәләренә мәдәни чараларга йөрү мөмкинлеге бирәчәк. Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.
Рубин спортчылары бүген 2 сәгатьтән артык футбол уйнады. Казан клубы яңа сезонга әзерлек максатыннан Крылья Советов командасы белән чираттагы контроль матчын үткәрә. Иптәшләрчә очрашу Ак Барс аренада үтте. Уен 45 минуттан торган 3 таймга бүленгән. Казан клубы милли футбол лигасына әнә шулай җитди итеп әзерләнә. Бүгенге очрашу нинди нәтиҗә белән төгәлләнде? Уенчыларның әзерлеге ничек? Футбол ярышыннан Илдар Сафиуллин. Безнекеләрнең көндәше Самараның Крылья Советов командасы премьер-лигада чыгыш ясаячак, Рубин милли футбол лигасында. Уен кырына чыккан һәркем үз максатын яхшы белә, кемдер сакларга, кемдер һөҗүм итәргә тиеш. Бу уенда беренче голны Рубин составыннан татар егете Камил Муллин кертте. Сезон арасындагы ярышлар футболчылар өчен имтиханга тең, тренерлар спортчыларның бөтен хәрәкәтен күзәтеп тора. 130-140 минут сыграли вместе. Без бүген беренче мәртәбә 140 минутка якын уйнадык. Моңа кадәр узган очрашулар берәр тайм гына иде. Команданың яңа булуын исәпкә алганда төп состав туплау буенча нәтиҗә ясарга иртәрәк әле. Какие-то глубокие выводы делать. Яңа сезонга әзерлек максатыннан Казанлыларның бу инде 3нче контроль уены. Моңа кадәр безнекеләр Тольятти коллективын 1-0, Яршалны КамАЗ футболчыларын 5-0 күрсәткечләрен тармар иткән иде. Бүген уен Казанлылар файдасына 3-1. Но всегда приятно играть с командой премьер-лиги. Премьер-лигадагы командага каршы уйнау һәрчак кызык. Без бүген 3 таймда ярышканга күп спортчыларны сынадык. Кайдан инде җитешсезлекләр, хилафлыклар бар, барсы да күренә. Рубин командасы Мәскәү һәм Уфа футболчылары белән иптәшләрчә уеннар уздырачак. Әлегә футболчылар физик әзерлекне ныгыта, туп белән идарә итү алымнарын камилләштерә. Бүгенге уенда җанатарлар юк, 45 мең тамашачыга исәпләнгән трибуннар буп-буш. Мондагы уенны бары тик журналистлар һәм тренерлар гына күзәтә. Рәсми уен булмаганга әлеге корылмадагы хәтфә үләнгә басып карау мөмкинлеге дә бар. Ә инде Рубин командасы өчен нәкъ менә Ак Барс аренда чираттагы очрашуны үткәрү бик тә әһәмиятле, чөнки яңа сезон алдыннан алар үз кырларына ераклаша торалар. Ә инде 17 июль көнне милли футбол лигасындагы беренче уенны да алар нәкъ менә шунда үткәрәчәк. Безнекеләрнең көндәше Мәскәүнең Родина командасы. Чын футбол тиздән башлана дигән сүз. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Сез шәмбе көн яңалыклары белән таныштыгыз. Тапшыруыбыз ахырында Казан зооботаника бакчасына сәяхәт кылык. Күптән түгел анда бераз маймылларның балалары туган. Әлеге кадрларны операторыбыз Олег Мыльников төшерде. Исән имин булыйк. Ну все, мухам кранты! Пленных не брать! Кра от мух! 2022 ел Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы белән истәлекле. Әлеге тарихи вакыйга уңаеннан изге Болгар җире 1100 дин әһелен, милли лидерларны, Россия төбәкләрендәге бөтен дөнья татар конгрессы активистларын, дөньяның дистәләгән иленнән кунакларны үзенә җыйды. Бәйрәмнең иң тәэсирле чарасы ул күмәкләшеп дуга кылу булды. Открытие магазина «Белка». Теперь 2 этажа. Скидки до 70%. Татарстан 7. Обувной шкаф «Айрон» сэкономит место и сохранит порядок в вашей прихожей. Гарантия 10 лет. Проспект Хусейна Ямашева, 93, торговый комплекс «Савиново», 2 этаж. Газиз милләттәшләр, 2 июль көнне көндезге сәгать 11-гә Мордовия Республикасына, Аксен авылына 12-нче Бөтен Россия авыл сабан туена рәхим итегез. Биредә татарча көрәш, ат чабышлары, халкыбызның төрле уеннары, популяр артистлар Айдар Галимов, Фирдус Тимаев, Зейнаб Фәрхетдинова һәм башкалар. Татарстанның дәүләт җыр һәм бию ансамбле һәм Казан бию ансамбле. Бәйрәмне күрми калмагыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы.
Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда аязучан булытлы көн 15 градус җылы. Республикабызга үтеп баручы төньяк антициклоны тәэсир итә. Явым-төшемнәр булмаса да төньяктан искән салкын җил тәэсирендә температура шактый төшә. Төнлә кайбер районнарда нибары 4 градус кына җылы булачак. Төньяк көнчыгыш түбән Кама, Яршалы, Алабугада көндез 13 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Минзәләстә аязучан булытлы, явым-төшемнәрсез. Якын көннәрдә дә әлегә һава шартлары әллә ни сөендермәячәк. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта кояшлы, җил төньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр көтелми, температура 19 градус. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Ялмәт, Мамадышта һава шартлары шулай ук үзгәрми диярлек. Халык сынамышлары буенча бал кортлары соңга кадәр эшләсәләр, икенче көнне яңгыр явар диләр. Казанда явым-төшемнәр көтелми, 21 градус җылы. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 56%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар. Исән-мин булыгыз.